Әманәт. Аллаһ Субхану ва Тәгалә биргән иң олы бер нигъмәт һәм бер иң олы бер нәрсә вазифа адәм баласына, кешеләргә, ул да булса әманәт. Җирләргә, күкләргә, тауларга йөкләп карадык бу әманәтне, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә, ләкин алар куркуларыннан ишелеп җыгылдылар, тузанга әверелделәр. Чөнки ул амәнәтне күтәрә алмаячакбыз, диделәр. Вә хәмәләһүл инсан, адәм баласы, инсан, кеше күтәрде шуны, ди. Иннәл инсана кана дагыйфан. Чөнки ул адәм баласы, кеше алны-артны уйламый, киләчәгендә нәрсә булачагын аңлап бетерми, шуны күтәрде. Һәм инде йөкләгәннән соң, без аңа йөкләдек бу амәнәтне дә, әйттек, амәнәткә хыянәт итә күрмә, дидек, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Чөнки иң олы гөнаһларның берсе ул да булса амәнәткә хыянәт. Биргән сүзеңдә, вәгъдәңдә тору, амәнәткә хыянәт итмәү, сөйләгән вакытта дөрес сүзләр сөйләү, раст сүзләр, ялганламыйча сөйләү, бу, әлбәттә, хакыйкый мөэмин мөселманның билгесе. Шуның киресе, ягъни сөйләгән вакытта ялганлау, әманәткә хыянәт итү, вәгъдәңдә тормау, бу монафыйклык билгесе. Монафыйклар кем дигәндә, ягъни тыштан мөэмин мөселман булып күренеп, эчтән көферлектә йөргән кешеләр, кабул итмәүчеләр. Аллаһ Субхана Тәгалә мин мондыйларга тагын да ачулы ди. Ягъни адәм баласы аманәтне күтәрде дә, анарга хыянәт итмәү белән йөкләнде. Нәрсә соң ул әманәт? Ни кадерле соң шуның кадәрек ул? Аның нинди кадере бар соң шуның кадәрек? Аллаһ Субхану тәгалә хәтта әманәткә хыянәтне олы бер гөнаһлардан иттереп билгели безгә. Расуле саллаллаһу алейхи вәссәлам безгә шуны аңлата. Ул да булса Коръәни Кәрим, ягъни Аллаһ Тәгаләнең сүзе, Аллаһ Тәгаләнең дине, бу дөньяда яшәешнең тәртибе, канун кагыйдәсе һәм шушының буенча яшәү дөньяда таләп ителә. Шушыны безгә, адәм балалары буларак, мөэмин мөселманнар буларак, Аллаһ Субхана Тәгалә йөкләде. Адәм галәйһиссәламнән башлап, ахыргы кыямәт алдыннан булган кешегә кадәре шушы әманәт йөкләнгән. Яки аны күтәреп үтәргә, яки инде вазифалы булсаң, син аны кешеләргә аңлатырга һәм үзең дә шуны йөкләнеп, үзең дә шуны үтәргә. Аманәт Әләстү би раббикум диде Аллаһ Субхану ва Тәгалә шушы Әл-Мисак вакытында, җаннарны бар кылган вакытта. Калу бәлә. Әйттеләр бөтен җаннар, әлбәттә, әлбәттә, син безнең Раббыбыз, я Раббым. Әләстү би раббикум, мин сезнең Раббыгыз, тәрбиячегез, бар кылучыгыз түгелмени дип сораганнан соң, әлбәттә, әлбәттә диделәр. Әлбәттә, син. Без шушы әманәтне алдык, син безнең тәрбиячебез, без шуны аңладык, шушы юлны дөньяга да тәннәр белән рухлар, җаннар берләшкәннән соң, инсан буларак барлыкка килгәннән соң, без шуны тотачакбыз, шуның белән яшәячәкбез, диделәр, шәһадәт кылдылар. Калу бәлә, шәһиденә, ягъни әшһәдү ән ла илаһә иллаллаһ диделәр. Без күрдек, белдек, аңладык, я Раббым. Дөньяда синең сүзең сүз, синең куйган, сызып күрсәткән дин, ислам дип аталган дин, дин. Башка төрле диннәрне кабул итмәбез. Синең сөекле хәбибең Мөхәммәд Мостафа, салләллаһу алейһи вә сәлләм, кыямәт алдыннан киләчәк тә, ул, шушы үзенең кул астында булган өммәтне җитәкләп, шушы әманәтне тагын да югары дәрәҗәләргә күтәреп, ихластан алып бара торган бер өммәтне җитәкләячәк. Һәм шуның белән сиңа ул өммәт тагын да якын булачак, диделәр. Әманәт. Коръән әманәт. Дин адәм баласына әманәт. Диндәге булган бөтен кануннары һәм кагыйдәләре, шәргый кануннары, шулай ук инде рухани тәрбияләр, мәгърифәте һәм хакыйкате бөтенесе дә адәм баласына әманәт буларак бирелгән. Син Аллаһ Тәгаләнең канун-кагыйдәләре белән яшәп, руханиятеңне тәрбияләп, Хакыйкатькә ирешкәннән соң синдә мәгърифәт пәйда булганлыгын белергә тиеш. Мәгърифәт нәрсә? Аллаһы Тәгаләне хакыйкый тану белән тану. Чөнки Кодси хәдистә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Мин үземне үземә танытыр өчен барлыкларны яраттым, ди. Бар кылдым бөтен нәрсәләрне. Димәк, безнең максатыбыз, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шуңа күрә әйтә, минем колларым булсыннар өчен яраттым адәм балаларын һәм җеннәрне. Әләстү би раббикум дип сораганнан соң, җаннарыбыз, әлбәттә, син безнең хуҗабыз, таныдык, я Раббым дип әйттеләр. Шуны без дөньяда исбат итәбез. Дөнья яшәешебез белән исбат итәбез. Дөнья мәзрәгатүл ахира. Ахирәттә уңыш ала торган бер кыр дөнья. Бу дөньяга нәрсә чәчсәң, ахирәттә шуны алырсың. Бу дөньядагы бирелгән әманәтләр, дин, Коръән, Пәйгамбәрбез салләллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәте, чөнки ул сөннәт, ул юл белән барганда гына хакыйкый әманәтне күтәргән булып саналачакбыз. Башка юл юк. Теләде нинди исбатлаулар белән, дәлилләр белән исбатласыннар, башка юл юк. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын, мәхәббәтен яулап алуда башка төрле юл юк. Шушы әманәткә хыянәт иткән вакытта адәм баласы харап була. Тән, адәм баласына әманәт, акыл, әманәт. Син тәнеңне сау-сәламәт тотарга тиеш. Гамәл-гыйбадәт кыла алырлык дәрәҗәдә ашатырга, авырулардан сакларга һәм башка һәм башкасы. Акылыңны да кирәкмәгән нәрсә белән тутырырга тиеш түгел, акыллы булырга тиеш. Иннәмә йәтәзәккәруна улул әлбаб. Бары тик акыл ияләре генә Аллаһы Тәгаләне искә алалар, диде. Аллаһы Тәгаләне таныйлар, диде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шулай ук гаиләң сиңа әманәт. Син бу вазифа иттереп бирелгән гаиләңне тәрбияләргә тиеш. Ашатырга, аларның башка төрле тәрбияләрен, аларның хаҗәтләрен үтәргә тиешсең. Син, адәм баласы, йөкләндең шуның белән. Аллаһ Тәгалә сиңа йөкләде. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итәр өчен иң беренче син бала буларак әти-әниең сиңа әманәт булса, алар каршында хезмәт итә торган булсаң, икенчесе бераз өлгергәннән соң, гаиләле булганнан соң, син шулай ук гаиләңә хезмәт итәргә тиеш. Чөнки син бу билгеләнгәннәрне үтәй алмасаң, Аллаһ Тәгаләгә ничек хезмәт итәсең? Әгәр дә син дөньяда бер гыйшкы мәхәббәт хисен тоймасаң, ничек Аллаһ Тәгаләне яратасың? Ничек ихластан Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәт кыла аласың? Мәхәббәт белән, чын күңелдән, җан күңелең белән ничек кыла алачаксың? Әманәт. Бирелгән эшең дә, ниндидер бер дөньяви эштә эшлисең икән, бу сиңа бирелгән әманәт. Син шушы эштә дәвамлы рәвештә, төгәл иттереп, җиренә җиткереп эшләргә тиеш. Ни өчен? Чөнки дини мәсьәләләрдә килгәндә, гамәл-гыйбадәткә килгәндә, син җиренә җиткереп, төгәл иттереп эшләргә өйрәнер өчен. Әгәр дә дөньяви бер йөкләнгән бер вазифаңны, эшеңне җиренә җиткереп, җан күңелеңне биреп эшлисең, хезмәт кыласың икән, димәк, син намазларыңда да, гамәл-гыйбадәтләреңдә дә, калган гамәл-гыйбадәтләреңдә дә җаның, тәнең белән, бөтен җаныңның, күңелеңнең белән, бөтен җан күңелдән Аллаһ Тәгаләгә хезмәт, гамәл-гыйбадәт кыла алачаксың. Киресенчә булса, Орды-бәрде генә син эшләсәң, ялкауланып кына үзеңнең дөньядагы булган шушы әманәт иттереп йөкләнелгән бер вазифаң, бер хезмәтең, гаиләң яки балаларың сиңа әманәт иттереп бирелгән, шуларны син әгәр дә тәрбияләгән вакытта, аларга хезмәт күрсәткән вакытта өстен-өстен генә, ялкауланып кына, җиренә җиткермичә, җан-күңелеңне бирмичә, Үтисең икән шушы вазифаңны, динеңдә ихласлыгың шуның гына кадәрек була. Кешенең күрсәткече. Бер әти-әнинең әдәплеме, юкмы икәнлеген белер өчен баласына кара, ди. Бер укытучының, остазның Әдәплеме бу, хакыйкый бер әдәпле Аллаһ Тәгаләнең бәндәсеме икәнлеген күрер өчен аның шәкертләренә кара. Бу кеше гамәл-гыйбадәтендә ихласлымы икән, юкмы икәнлеген белер өчен, мөэмин мөселман турында сүз бара. Аллаһ Тәгаләгә инанып, гамәл-гыйбадәт кыла торган кеше турында сүз бара. Әгәр дә бу кешенең гамәле, гыйбадәте ихлас микән, хакыйкый микән, ул җанын, күңелен биреп, Аллаһы Тәгаләгә гамәл-гыйбадәт кыламы икәнлеген беләсең килсә, аның дөньядагы эшләренә кара. Дөньясын да җиренә җиткереп, җанын, күңелен биреп эшләми икән, дөнья вазыйфаларында, гаиләсендә, эшендә, димәк, ул гамәл-гыйбадәттә дә шулай ук орды-бәрде генә. Җиренә җиткермичә, җанын, күңелен салмыйча гына. Әманәт! Бу дөньядагы һәрбер нәрсә әманәт. Сулый торган һавабыз әманәт, бирелгән ризыгыбыз әманәт. Кире кайтарырга тиешбез. Аллаһ Тәгаләнең шушы сулышын, биргән һавасын сулыш буларак кабул итеп алдык та, син аны хәерле бер рәвештә кире кайтарырга тиеш. Матур сүз белән, хикмәтле сүз белән. Кирәкмәгән пычрак, сүгенү яки башка төрле начар, буш сүзләр белән кайтарырга, чыгарырга тиеш түгел. Син ул эчеңә кергән, шушы үпкәңә кергән шушы һаваны Аллаһ Тәгаләнең Коръән сүзе белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу сүзләре белән, кешеләргә күркәм сүзләр белән син кайтарырга тиеш. Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗигун. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдән бу дөньяда. Һәм бөтен нәрсә кире аңа кайта. Аның каршысына басып, шушы әманәтләребез өчен җавап бирәчәкбез. Шуңа дөньядагы эшләребезне мөэмин мөселман буларак, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән кеше буларак, Дөньядагы эшләребезне җиренә җиткереп, әманәт иттереп кабул итергә кирәк. Балаларыбыз әманәт, гаиләбез әманәт. Шулай ук инде безнең өстебезгә йөкләнгән ниндидер бер вазыйфалар, эшләр әманәт. Башка төрле, башка төрле нәрсәләр әманәт. Дини мәсьәләгә килгәндә намаз әманәт, ураза әманәт, зәкят әманәт, хаҗ әманәт, зикр, тәсбих, тәһлилләр, шәһадәтләр әманәт. Синең күңелең, кальбең сиңа бирелгән әманәт, син аны чиста, пакь тотарга тиеш. Акылың әманәт, син аны тиешле җирләргә кулланырга тиеш. Тәнең әманәт, гамәл-гыйбадәткә нык булсын өчен сакларга тиеш. Шулай ук тирә-юнеңдәге бөтен нәрсә дә әманәт. Әманәткә хыянәт иткән кеше, иң начар кеше. Я Раббым, һәр барчабызга да биргән сүзләребездә тора торган, буш сүзләр сөйләми торган, әманәткә хыянәт итми торган, Син риза булган, хакыйкый сөекле тугры колларың булып бу дөньяда яшәвебезне насыйп әйлә. Амин.